Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Дуслар, сак булыгыз! Бүген сезнең белән таныштырасы яшьләр үтә дә актив. Саф татар телле. Һәм иң сәләтлеләре. Сәлам! Безнең бүгенге геройларыбыз төшереләсе урын гына сәләтле түгел, ә бөтен чыгарылышыбыз да иң сәләтле булачак. Менә нәрсә безне алдагы минутларда көтә. Бүген яшьләр тукталышы тарихында да зур шундый бәйрәм. Менә шулай матур итеп төшер өчен менә бу егетләр бүген җаваплы. Җиңү яулаган җырны тыңлап алырга тәкъдим итәм. Дуслар, бу Ел әйдәманы номинациясе! Сәләтле чыгарылышыбызны башлыйбыз. Бүген сезнең белән, әлбәттә, Зөлфия. Һәм Алмаз. Башлыйбыз. Алмаз, бүген безгә беренче эш итеп беләсеңме нәрсә эшләргә кирәк? Ә, әлбәттә, тамашачылар белән исәнләшү. Юк, анысы булды бит инде. Ә, геройлар белән танышу. Анысын әле иртәрәк. Зөлфия, нәрсә соң алайса? Ну, бүгенге Самрух премиясенең тарихы белән танышу теләге юкмы синдә? А, әлбәттә бар. Ә сезнең дуслар бар микән? Ага, алайса, әйдәгез киттек. Республика күләм талантлы балалардан һәм сәләтле яшьләрдән барлыгы 70 гариза. Озак вакыт дәвамында барган сайлап алу турлары. Һәм менә бүген Сәмрух ел премиясен тапшыру тантанасы. Менә шулай 2015 елда Сәмрух ел премиясенә старт бирелде. Сәләт оешмасы проектларында һәм аланнарында ел дәвамында меңнән артык сәләтле яшьләр һәм балалар катнаша. Шулар арасында иң-иңнәрне нәкъ менә Сәмрух премиясендә билгелиләр. Номинацияләргә килгәндә, ул Ел әйдаманы, Ел сәлкеше, Ел өлкән әйдаманы, Ел директоры, Ел кулдашлары, Ел аланы, Ел клубы, быелгы яңа номинация Ел инициативасы, шулай ук Сәләт җырлый һәм махсус номинацияләр Ел партнеры, Ел остазы һәм форум баш җитәге. Конкурс этапларына килгәндә, барысы да гариза бирүдән башлана, алга таба портфолио буенча сайлап алу көтә. Аннан инде үз презентация һәм педагогик очраклар, интеллектуаль турнир, әңгәмә кебек ел саен үзгәреп торучы этаплардан тора. Жюри нәтиҗәне чыгарганнан соң декабрь аеннан февраль аена кадәр җиңүчеләр исемлеген оештыру комитеты һәм жюри әгъзаләреннән башка беркем дә белми. Бәлки нәкъ менә шуңа премияне бик нык зарыгып көтәләр дәдер. Берничә ел элек нәкъ менә Сәмрух ел премиясе өчен Фонд Сәләт дигән махсус платформа барлыкка китерде. Һәм монда һәрбер сәләтне яраткан, сәләтне белгән, сәләтне күргән кеше көченнән килә алганча ярдәм итә алды. Һәм быел шушы акчалата фонд үзенең иң югары ноктасына менде. Барлыгы 520 меңнән артык сум акча җыелды. Алты ел эчендә Сәмрух ел премиясе сыйфаты ягыннан да, масштабы ягыннан да бик нык үсте. Һәм без, ниһаять, 2020 елның Сәмрухына да килеп җиттек. Зөлфия, менә минем сиңа табышмак бар. Әйдә әле. Сәләт ул Нәрсә? Нишли? Э, яши. Юк инде. Менә бүгенге премиягә карата. Сәләт бик әйбәт яши. Юк инде, Зөлфия, менә соңгы тапкыр сиңа э, подсказка бирәм. Аха. Җилкендереп йөрәкләрне. Ә, тукта, беләм, беләм. Сәләт би. Җырлый, Зөлфия, җырлый, Сәләт җырлый. Бу җыр булдымыни? Әйе. Алмаз, Сәләт чыннан да ничек итеп җырлаганын без Илһам Лайв сәхифәсендә белербез. Алайса тизрәк киләсе сюжетны карыйк. Егетләр, кызлар, ә хәзер Сәмрух ел премиясенең иң музыкаль номинациясе җиңүчесе белән танышабыз. Киттек! Динә Вәлиева. Казан федераль университетының юридик факультетында белем ала. 2018 елдан башлап җырлар иҗат итә. Хәзерге вакытта уннан артык җыры бар. Динә, беренче чиратта сине шундый зур җиңүең белән котлыйм. Ышандыңмы үзеңнең җиңәсеңә? Нинди хисләр кичердең? Рәхмәт, Гөлназ. Башта ышанмадым. Экранда процентларны, теге тавыш бирүнең процентларын күрмәдем. Залда инде кычкыра башлагач кына, мине сәхнәгә чакыргач кына, мин нәрсә нәрсә икәнен аңладым һәм инде бүләк биргәч, әйе, дөрестән дә җиңгәнемне аңладым. Бик шатландым инде. Әлеге җырның барлыкка килү тарихы ниндиерәк? Сменада Айдаман булганда инде алар шушы җырның сүзләре минем башыма килде һәм мин аны э, телефонга язып куйдым. Аннары соң э, шушы безнең Сәмрухның э, премиябезнең номинацияләре вакытында аларны карап торганда минем башыма фикер килде, нәрсәгә миңа дагын шушы конкурста катнашып карамаска. Һәм дә инде шушы сүзләрне көйгә яздым, кушып карадым һәм алар әйбәт кенә бер-берсенә туры килделәр дә һәм шулай итеп мин җырымны җибәреп карадым. Динә, син күптәннән җырлар иҗат итәсеңме? Җырлар мин болай үзем язам, көйләрен дә уйлап чыгарам, тик мин аны беркая куймыйм, болай ул минем хобби шикелле генә булып бара. Теге болай үзем өчен генә язам. Сәмрухта җиңеп чыккач, димәк, сине тамашачылар кабул итә һәм ярата дигән сүз. Шуңа күрә, бәлки, җырларыңны тагын да зуррак аудиторияләргә ишеттерәсең киләдер? Белмим, тормыштан тора. Аллаһ Тәгалә насыйп булган булса, булыр. Минем менә яңадан бер кечкенә генә хыялым, менә мин бер алан турында гына яздым, ә инде Алла бирсә киләчәктә, бәлки, әзрәк өскәрәк планканы куеп, бәлки, гомумән, сәләт турында берәр җыр языргадыр. Миңа калса, синең әлеге яңа җырыңны да барысы да ишетәчәк һәм барысы да килеп чыгачак. Ә хәзер җиңү яулаган җырны тыңлап алырга тәкъдим итәм. Син каршы түгелме? Юк, мин каршы түгел. Уку беткәч һәр бала монда бик ашыга, Күңеле аның бит кайларгадыр ашкына. Ул балада була бер генә гади теләк, Йөрәкләрен яндыра сәләт, рухият. Җәй башлануга җыя ул безне үзенә. Булабыз без монда күмәк һәм бердәм гаилә. Алда көтә безне кызыклы бер сәяхәт. Ышандырам, дустым, монда булыр бик рәхәт. Һәр җәй саен мин сиңа кайтам, Пакь канатлы йөрәкне сагынам. Җылы бирә безгә ул, бирә дәрт, рухият. Рухият, һәр җәй саен мин сиңа кайтам, Пар канатлы йөрәкне сагынам, Җылы бирә безгә ул, бирә дәрт, рухият, рухият. Һәр җәй саен мин сиңа бирә дәрт, рухият, рухият. Нормально, давай, давай, бер тапкыр. Пар канатлы йөрәкне сагынам. Попробуй просто так сыграть, что у тебя? Что, тяжело, что ли, ромбик сыграть? Алмаз, менә бу безнең катнашучылар булды, шулай бит? Әйе. Ә менә аларны барлык кеше дә күрә. Жюриләрне бөтен кеше күрә. Кунакларны барысы да белә, шулай бит? И нәрсә әйтмәкче буласың син миңа моның белән? Ну, менә алардан башка Сәмрух ел премиясен күпме кеше ясый. Алар барысы да кадр артында, оештыручылар, аларның ярдәмчеләре, ут куючылар, музыка куючылар. Шундый күп алар. Эй, Зөлфия, син аларны тамашачы күрмәс дип кайгырасыңмы инде? Әлбәттә инде, алар гел кадр артында кала. Юк, Зөлфия, менә безнең хәбәрчеләр булганда, тамашачы беркем дә күрмичә калмас. Сәлам, дуслар! Чыннан да Самрук премиясендә катнашучылар гына түгел, ә бик күп тагын кешеләр төп роль уйный. Кемдер инде аның сәхнә артысында, кемдер сәхнәдә басып тора, ләкин алар турында беркем дә сөйләшми. Әйдәгез, алар белән хәзер без танышабыз. Кызлар, сәлам! Сәлам. Сезнең бүген монда э, нинди миссия? Бик авырдыр, әйме? Бүген яңа миссия быелгы. Ничек Без температураны маска бирәбез. Һәм дезинфекция. Э, как говорится, русча әйтмешләй, коронавируса нет. Менә. Әйдәгез, миңа да үлчәп карыгыз әле. Давайте. Нормально, нормально. Ручки, ручки. Хәзер. Маскасыз юк, маска кияргә кирәк, без маскасыз кертмибез. Так что... Ярар, рәхмәт, кызлар, экипировка булды бик шәп. Э, Тагын бер сорау. Э, Әлеге миссияне үткәрергә авырмы сезгә? Пока белеп карап, күреп карамадык. Аннары әйтербез. Ярар, җиңел булсын, яме? Уңышлар. Сәлам. Сәлам. Син инде монда төп рольне уйныйсың дип әйтсәң була. Нишләп юк, режиссер бит син. Топ рольләрнең берсе. Берсе, әйе. Но режиссер ул бик кирәкле кеше бүгенге бәй, э, менә премиясын тантанада дисәк тә була. Сиңа менә бу әйберне оештырырга авыр идеме? Ну, авыр дип әйтә алмыйм, монда бары тик менә бер чакырылган режиссер юк инде. Монда күп команда эшли, анда сәләттән оештыручылар, продюсерлар дип әйтә алам аларны, э, администраторлар. Монда күп кеше бу бәйгене, бу премияне әзерли. Шуңа күрә бик э, рәхәт иде шундый сәләт мөхитендә, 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 мөхитендә. Э, бик рәхәт иде шундый мөхиттә, әйе, эшләргә һәм иҗат итәргә. Ә менә бүген э, шундый ретро стильдә, әйме? Шулай, дөрес. Э, үзегез уйлап таптыгыз ул форматны? Ну, әйе, ничектер менә э, эзләгән идек, нинди форматта булдырырга. ретро. Әйе, ну ул тренд. Чыннан да тренд. Киемдә дә хәзер. Киемдә дә, музыкада да, чит илләрдә, безнең эстрадада, анда Россиядә бу хәзер тренд. Шуңа күрә вот миңа менә бу күренешләр сәхнәдә Матур ретро булыр күренешләр дип. бик ошый. Бик матур булыр дип ышанып калабыз, шуңа Ул- күрә ул хәзер уже матур, шуңа күрә. Э, карамыйча калынмас ди. Йоу. Монда кечкенә генә роль булса да, ул бик мөһим. Менә бүген бу егетләр, ха, күрсәтәм нәрсә эшлиләр. Так, әйдәгез, егетләр, репетиция ясап калыйбыз. Так. Менә шулай матур итеп төшер өчен менә бу егетләр бүген җаваплы. Авырмы сезгә менә бу роль башкарырга? Юк, бу без бу эшне үзебез алдык, эшләдек. Үзебез килдек монда шул. Алар үзләре әле бу эшне сайлап алалар. Ә менә берәр нәрсә егылып төшсә, берәрсе нишләрсез менә бүген? Ой, мондый хәл булып чыкмас дип ышанып калабыз. Бу бөтенесе безнең җаваплылык. Ә, Шуңа күрә бик көчле нык итеп тотыгыз инде. Бик нык итеп тотабыз. Ярар, давайте уңышлар сезгә. Рәхмәт. Ә бу инде ә, Сәмрух премиясенең алып баручысы. Ә, Гөлназ, сез инде ел саен Сәмрух премиясен алып барасыз. Сезгә ел саен да менә бу сәхнәгә чыгарга кыенмы, яисә э, берәр нинди э, авырлыклар киләме, яисә өйдә кебек инде сез? Юк инде, әлбәттә, бернинди авырлыклар да юк. Э, Сәләт э, ул э, мин э, белгән мөхит, мин яратып э, йөри торган мөхит, шундый җир, әйме? Шуңа күрә мин һәрвакыт сәләт белән булдым һәм булачакмын һәм э, менә шулай бер дулкында кайнашу, киресенчә, ул яңа эмоцияләр бирә. Э, Ниндидер шатлыклы моментлар өсти тормышка. Кызык, рәхәт, бергә без. Бер дә борчылмыйсыз сәхнәгә чыкканда? Ну, сәхнәгә чыкканда һәрвакытта ниндидер борчылу бар инде, бу профессиональ яктан дөрес дип саныйм мин. Э, ләкин үз эшен белгән кешенең э, курку түгел ул менә, ә ничек кенә каушау һәм ул каушау тиз генә бетеп китә. Адреналин, әйе. Э, сезгә бүген чыгыш ясарга уңышлар теләп калам. Менә шулай булыр дип мин ышанып калам. Алла бирсә. Безнең алыштыргыс Сәмрү премиясенең җырчылары. Сәлам! Сәлам, сәлам. Сез ел саен э, Сәмрух премиясендә катнашасыз, әйме? Ел саен да яңа җырмы? Ел саен да өр-яңа җыр. Ул безне илһамландырып торалар, алар безгә максат куеп торалар, әйме, Зәринә? Әйе. Сез үзегез ул җырларны язасызмы? Э, без бу җырларны форумнар өчен язабыз, әлбәттә, җәйге форумнар өчен. Ә анар инде алар теге э, сәләтнең э, һәр елгы һәр һәр елның яңа җыры дип, форумның җыры да, сәләтнең җыры да дип атала инде ул. Ә менә нәкъ менә бу елга без Самрух өчен, Самрух өчен яздык җыр. Өр яңа. Менә бу елны өр яңа. Өр яңа. Премия өчен генә менә ничек кешеләр тырыша, тырыша менә. Тырышабыз. Менә бу егет бүген сәхнәдә басып торачак һәм ул бөтен номинацияләр тавышландыра, матур итеп кенә, әйме? Син бу э, миссияне быел гына башкарасың, беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Куркасыңмы? Әйе. Берәр сүзне дөрес әйтмәсәң, әйме, фамилия анда, тагын нәрсәдер, әйме. Әйдә, хәй, сиңа репетиция синең импровизация, синең мастерствоң тагын ничек әйтергә белмим. Тикшереп карыйбыз, әйме. Син менә безнең тапшыру Сәмрухта икәнен тавышландырасың, давай. Бүген Сәмрух ел премиясендә яшьләр тукталышы! Юк. Менә, менә, шулай, белдегезме, кайда без? Алмаз, Сәмрух ел премиясе шундый матур уза. Әйе, чиста, саф татар телендә сөйләшәләр. Әйе. Ләкин Сәмрух ел премиясендә генә түгел, ә гомумән ел буе без татар телен әле күп ишетербез. Чөнки 2021 ел безнең республикабызда Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Шул уңайдан Татар сүзе бәйгесендә бергәләп булып кайтыйк. Әйдәгез. Үгезнең мөгезенә кунып килгән бу чебенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Керә ул сабан сөргән үгез белән, күземә күренмәдең көн буенча. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе гамәлгә куйган Татар сүзе республика бәйгесе тәмам. Бәйге шигърият, проза, мәсәл жанрлары буенча үткәрелде. Һәрбер номинациядә һәр категория өчен өч премия каралган. Бүләкләү фондын 1 миллион сум тәшкил итә. Катнашырга теләк белдерүчеләр 2 яшьлек баладан алып 92 яшьлек бабага кадәр. Ә барлыгы конкурска 3955 видеоязма килгән. Шуларның 31-е финалга узган. Шәһәрдән кайтты. Аны күргәч, авыл мәчеләре барсы да Ах, итте. Үзе ябыккан, чыра кебек инде менә. Өстендәге күлмәге чалбары ертылып теткәләнеп беткән. Җитмәсә, нечкә генә муенына нәзек чылбыр белән каланча таккан булган. Бу әсәрне бик озак өйрәнергә кирәк түгел иде. Мин аны сайладым, чөнки ул песи турында һәм бик кызык. Ә җитәкчегез ничек итеп сезгә өйрәтте? Менә син шундый матур итеп сөйлисең, әмма менә болай итеп сиңа карап кына торасы килә. Менә шулай итеп сөйләргә каян өйрәндең, ничек өйрәндең? Мине Йосыпова Галия Әмировна өйрәтте. Ул безне интонация, бөтен әйбергә кружокта өйрәтә. Бүләкләү тантанасыннан, мөгаен, иң ташып торган эмоцияләр белән киткән кеше ул Тимур Фазлыев булгандыр. Бу Тимур дигән егетебезгә үзе йөри торган электр коляскасы бүләк итик әле дигән шундый тәкъдим керттек. Һәм ул без ул бик теләп бу тәкъдимне кабул иттек һәм бу җегеткә якын арада аның үзенә ошый торган иң яхшы шундый бер үзе йөри торган андый Тәгәрмәчле әйбер барып җитәр өенә. Менә шулай матур итеп, милли җырлар, биюләр белән үрелеп, чып-чын татар теле бәйрәме тәмамланды. Дуслар, ә безгә инде алга таба барырга кирәк. Алмаз, син нишләп торасың? Дусларга алга таба нишлибез дип сөйлим. Һәм нишлибез? Алга таба барабыз. Дөрес, анысы. Ләкин Алмаз ул вакытка кара инде, әйдә тизрәк. Нәрсә булган? Ну, ну, тантана башлана, син нишләп басып торасың? Все, әйтеп бетердеңме? Е, булды, булды. Әйдә, әйдә, киттек. Дуслар, ә мин инде сезнең белән саубуллашып торам. Пока-пока. Һәм ниһаять иң дулкынландыргыч мизгел Сәмру кошына кем ия булыр? Монда сәхнәдә торучылар гына түгел, ә залдагылар да борчыла. Гашык сиңа мин кабат, хисләремне аңлат, дустым син дә мине ярат. Күзләремә минем кара, омтылам сиңа таба. Сәмрух премиясе ул төрле елларда сәләттә булган кешеләрнең очрашу урыны. Ә бүген сәхнәдә чын мәгънәсендә бәйрәм, тантана ретро стильдә үткәрелә. Җанлы тавыш, без яраткан җырчылар, инструменталь музыка. Кайсы якка тарталар Яңгырлар һәм давыллар Җирне урап искән җилләр Дәшә сиңа. Сәләтле бәйрәме белән котларга бик күп министрлыклар, ведомстволардан вәкилләр килгән. Сәләт бөтен республика һәм Россия төбәкләреннән җыелган дистәләгән мең бала һәм талантлы яшьләр өчен чын мәгънәсендә мөмкинлекләр майданы икәнлеген килгән кунаклар да ассызлыклады. Биредә лидерлык һәм дуслык төшенчәләренең беренче урында булуы турында да җылы фикерләр әйтелде. Сәләт тибрәнешен, минемчә, тоя белү, зур дистанциягә карамастан, барыбер бердәм булу, ул менә Сәләтнең көче дә. Кемдер Сәләт минем өчен яшәү рәвеше дип әйтә, минем өчен ул, фикерләү рәвеше. Лаеклыларның бүләкләре дә лаеклы. Һәр финалист спонсорлардан бүләкләр алды, ә җиңүчеләр премия иясе булды. Сәмрух премиясе краудфандинг ысулы белән җыелды, ягъни ул сумманы Сәләттә катнашкан яшьләр һәм ата-аналар үзләре җыйды. Һәр теләгән кеше нинди дә булса суммага донат ясый ала иде. Битараф булмаган кешеләр ярдәмендә фондта 500 мең сумнан күбрәк акча җыелган. Ышан үз көчеңә, ышан көчеңә. Дөнья сине көтә, сине көтә. Әйдә күтәр кулларыңны өскә, безгә таулар җилкәдән, диңгезләр дә тездән. Туган телгә, җанга якын көйгә, олы юлга басабыз тиздән. Әйдә бас, бас. Чук, чук, чук. Ел барышында үзләрен иң актив күрсәтүчеләр бүген әнә шулай бәхет кошына ия булдылар. Гомумән, бүген аларның көне, аларның бәйрәме. Ел сәлкеше. Нариман Вильданов. Бүген яшьләр тукталышы тарихында да зур шундый бәйрәм, чөнки безнең алып баручыбыз э, җиңүче булды. Ул ел айдаманы. Зөлфия, нәрсәләр хис итәсең? Бик шундый э, ташкыннар белән тулы җиңү. Бик зур рәхмәт. Барысы кычкыра, барысы шундый куана. Сәләт шундый. Мин сәләтемә бик зур рәхмәтле. Э, Шаян ТВга бик зур рәхмәтле. Анда алган Шундый навыклар дип әйтик инде, миңа шунда да җиңергә бик нык ярдәм итте. Барыгызны да бик яратам. Һәм бүген бездә бер генә дә түгел, ә ике бәйрәм, чөнки Сәләт Саба аланы, аның директоры, безнең алып баручыбыз Гөлназ ул шулай ук җиңүче булды. Сәләт Саба ел аланы, сез нәрсәләр хис итәсез? Сез шатмы? Без бик шат, миңа калса, минем белән бөтенесе килешәдер. Чынлап та бик озак килдек, бик тырышып килдек әлеге җиңүгә һәм без бик бәхетле. Рәхмәт команда, рәхмәт балаларга, һәммәгезгә бик рәхмәт. Сәләт Саба, әйдәгез хәзер сезнең сөрәнне, сез э, бөтен шатлыгыгызны сыйдырган сөрән. Әйдәгез, Сәләт Саба аланы, клип, 3, 15. Без бит без, Саба, са, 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 Саба, са, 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 Саба, са, са, са. Саба, Саба килде, күрдегезме сез, ә? Кемнәр биләр җиңүне үзенә? Сабада, һей, һәрвакыт җәй! Кем Саба, без Саба, без Саба, һей! Без бит без! Саба, са, са, са! Саба, са, са, са! Саба биләр җирен кыздыра сәләт Саба! Сәхнәдә бәйрәм тәмамланса да, бүген биредә булучылар әле дә шатлык дулкынлануларыннан тынычлана алмый. Диләрә, син ел өлкән әйдаманы булдың, мин сине котлыйм. Беренче чиратта. Һәм менә минем шундый сорау, менә ел өлкән әйдаманы исеменә алып баручы юл, ул нинди иде? Ул бик катлаулы юл, ул бик озак юл. Мин Сәләттә инде Сәләткә сәлкеш булып килгән идем, сәлкеш, әйдаман. Менә Аллага шөкер, өлкән әйдаман булдым, киләчәктә директор булам. Бу юл бик озын булды. Иң катлаулысы инде ул үзең өчен бик яхшы команда туплау. Бүген җиңүчеләр генә түгел, ә биредә булган һәр кеше бәхетле. Чөнки син үзең җиңмәсәң дә, синең дустың җиңүче. Алтынчы Сәмрух ел премиясе шуның белән тәмам. Тиздән Биләрдә күрешербез! Сәләт! көчле! Сәләткә сез рәхмәтле? Әлбәттә, рәхмәтле! Шуның белән безнең Сәмрух премиясенә багышланган махсус чыгарылышыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока! Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә.